Зәйдә район җитәкчелеге катнашында гражданнар җыеннары һәм хезмәт коллективлары җыелышлары җирлекләрдә очрашулар бара. Елга 2 тапкыр район җитәкчелеге халык белән актуаль мәсьәләләр һәм перспектив бурычлар буенча диалог алып бару өчен очраша. Беренче булып ул шәһәребезнең 6нчы мәктәбендә Яңа шәһәр микрорайонында яшәүчеләр өчен булды. Ул башланганчы җыенда катнашучылар халыкка төрле хезмәт күрсәтүче оешмалар вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Больше, конечно. Декабрь айына җылылык өчен түләү алдагы айга караганда 600 сумга күбрәк килде. 2 бүлмәле фатирда яшибез җылы, 3 бүлмәләрдә исә салкын, хәл итәрбез дип язып калдылар. Зәй районы башлыгы Разиф Кәримов җыенда катнашучыларга башкарган эшләр турында мәгълүмат бирде. 2020 елда шәһәрнең социаль-икътисади үсешенә йомак ясады. 2021 елга бурычлар билгеләде. Аның игътибарыннан пандемия мәсьәләсе дә читтә калмады. В этот период было Бу чорда президентыбыз Рөстәм Миннеханов башлангыч белән социаль булышлык күрсәтелде. Аннан федераль үзәк төрле юнәлешләр буенча шулай ук социаль ярдәм итте. Башкарма комитет һәм идарәләргә бу эшне шикаятсез җаваплылык тоеп башкарганнар өчен рәхмәт ди Разиф Кәримов. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Робит Садретдинов халыкны шәһәрне төзекләндерү һәм үстерү буенча эшләрнең барышы белән таныштырды. Юлларны норматив хәлгә китерү, күп фатирлы йортларга капиталь ремонт ясау, җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү безнең ишегалды президент программасын тормышка ашыру турында сөйләде. Шулай ук микрорайонда оператив хәлләр, янгын куркынычсызлыгы, санитар-эпидемиологик хәл торыш каралды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.